Яшүсмерләр арасында татар милли көрәше буенча турнир быел 5-нче тапкыр оештырылды һәм 2нче ел рәттән Мөслим районында үтте. Ярышлар 2006 елгы һәм кечерәк яшүсмерләр арасында барды. Көрәш турнирына 16 районнан 250дән артык көрәшче килде. Оештырып алып килгән тренерларына, үзебезнең аларны кабул иткән район, Мөслим районы җитәкчелегенә барсына да бик зур рәхмәт. Һәм ни өчен Мөслимдә үткәргә уйладыгыз дигәндә, мин үзем Мөслим районының баланны кызы, иптәшемнең Фәритнең әнисе баланны кызы иде. Егетләр өчен ул иң файдалы спорт төрләренең берсидер. Чөнки монда организмдагы бөтен мускуллар селкенә. Авыл балаларына, авыл халкына бигрәк тә физик тәрбия бирүдә бирә торган чараларның берсе дип карыйм. Шуңа күрә моңа һәркем тартыла, бик гади ул. Но көрәшче кеше физик яктан булырга тиеш. Көрәшчеләрне Мөслим районы башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хуҗин сәламләде. Ул көрәшчеләргә уңышлар теләде, ярышны оештыручыларга рәхмәтен җиткерде. Бүген безнең җирлегебездә зур бәйрәм. Чөнки без үзебезнең шул мотор биналарда чын спортсменнарны кабул итәбез. Ерак юлларны якын итеп килгән барлык монда катнашырга килгән кешеләргә дә үземнең ихластан чын күңелдән рәхмәтемне әйтәсем килә. Ярышларны оештыручы Алмаз һәм Алгиз Курбановлар көрәшне ачу тантанасында катнашучыларга бәйге истәлеге буларак түбәтәйләр бүләк иттеләр. Традиция буенча республикабызның иң ерак районыннан килгән командага истәлек бүләге тапшырылды. Быел әлеге бүләккә Башкортстанның Баймак районы лаек булды. Саба районы командасы бәйгедә 5нче ел рәттән катнашучы буларак бүләкләнде. Татар көрәшен үстерүгә зур өлеш керткән өчен Алгиз Курбанов үзе дә бүләкләнде. Аңа Татарстан Республикасы көрәш федерациясе президиум рәисе Марат Әхмәтовның рәхмәт хаты тапшырылды. Мөслим районы имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сөнгатуллин хәйр фатихасы белән ярышларга старт бирелде. Бик матур алымнар ясыйлар балаларыбыз. Актаныш районыннан, Әлмәт районыннан, Мөслимдәге җегетләребез, Аллага шөкер, бу бик зур күрсәткеч. Татар милләтенең йөзеп каршы булган татар көрәшебезнең киләчәге булыр дип ышанып калам. Балаларны көрәшкә кындыру кирәк дип уйлыйм. Чөнки хәзерге заманда безнең авыр заман, шуның өчен балаларны спортка кындырып, үзебез шулай ярышка алып йөрәһәк, балалар үзләре кызыкына. Шулай күрше районнарга сыгып, күрше область балаларга сыкканда, балалардан кызыксыну уяна. Без үзебездән 40тан артык егет катнаша. Ул инде Мөслимнең үзеннән генә түгел, ул Михайловка, Табын, Түбән Табын һәм инде Бояктан да көрәшчеләребез килде. Безнең өчен инде көрәшергә дип. 5нче ел рәттән шул Фәрит абыйның истәлегенә узырга ярышка киләбез. Саба районыннан инде калдырырга тырышмыйбыз. Инде ни өчен дигәндә, бу инде бик зур республик күләм ярыш. Монда иң көчле районнар килә. Бу Әлмәт, Актаныш яклары бит инде шулай ук безнең Башкортстан якларына инде көрәшчеләр алар белән әзрәк көрәшеп барысы килә. Инде безнең Алда бит республика ярышлары, шуңа да бер әзерлек булып тора инде бу менә бу ягъни көрәшеп барау. Бу чыннан да Мөслим өчен горурландыргыч, шушындый зурлап Мөслимдә шундый ярышлар оештырган өчен. Без тренировкаларга да йөрибез, вес клубы белән дә шөгыльләндек. Менә хәзерге вакытта үзебезнең теге елның чыккан көндәшләребезне җиңербез дигән өметтә калабыз. Ярышлар 2 келәмдә 12 үлчәү авырлыгында барды. Нәни көрәшчеләр арасында йылы-йылы бил алышучылар да булды. Һәр үлчәү категориясендә 3 призлы урын билгеләнде. Җиңүчеләр мактау грамоталары, медальләр һәм кыйммәтле пакетлар белән бүләкләнде. Беренче урынга чыккан көрәшчеләр арасында җирәбә рәвешендә велосипед уйнатылды. Велосипедны Әлмәт районы командасыннан Осман Махмич отты. Насчет велосипеда я не знал, конечно, но на победу я рассчитывал. Очень хороший турнир, очень сильно понравился. Командалар арасында Актаныш районы беренче урынны алды, Әлмәт районы командасы 2нче, Азнакай районы 3нче урынга чыкты, Саба районы командасы 4нче урынга лаек булды. Римма Авзалова, Динар Михаҗев, Мөслим телевидениесе.